Һәр атна сайын тәмле көрәш тапшыру кунаклары килә дә китә, ләкин тәмле ашау теләге бер каяда юкка чыкмый. Килә дә китә, ләкин бу атнадагы кунакларыбыз бүген тапшыру ахырында бездән китсәләр дә, телеканалыбызда саларны даими рәвештә күреп торасыз. Чөнки алар минем коллегаларым. ТМТV телеканалы алып баручылары, Татар радиосы диджейлары, шулай ук Татар җыры халыкара эстрада фестивале алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Айваз Садыров. Алкышлар! Хәерле көн, сәлам Айваз. Гөлназ сине күргән барлы ул. Булатка күргәндә үзенә Лоңны жуган имма. Гөлназны тәп итәргә рөхсәт. Бу җирнән рәк үпкән имма. Яхшы. Я, гадәттә инде сез беләсездер, тапшыруны карагыз, бардыр безгә бүләкләр алып киләр, истәлекле бүләкләр. Бик зур бүләкләр гадәттә. Сез нәрсә алып килдегез бүген? Бүген тәмле көрәш тапшыруны музейна дип әйтәсең килә. Музейна. Гөлназдан башлыйк, Гөлназ. Юк, мен беләсең нәрсә, мин синнән соң дип уйлап торам, чөнки мин күрдем син теге зур әйбер күтәреп алып кердең. Мин кечкенә генә Зур күренми торган пятница. гына. Шуңа күрә, әйдә Айваз, чыгар бүләгеңне, чыгарып сал, аннан соң синнән соң мин чыгарырмын. Һәм кадерле тамашачылар, бу урында мин сөйләшүдән бүген туктыйм сөйләүдән. Алар үзләре бүген сөйләшәчәк, мин урталарында басып кына торам, интерьер буларак. Әйдә киттек. Узак уйлап бирдем, бу дуңгызларга нәрсә алып килеп бирергә инде дип. Шуңа күрә алып килергә булдым мин шушы программага бүләк икегезгә дә. Менә шундый матур күркәм дуңгызлар, шушка балалары, ләкин безнең бит инде мөселман татар программасы, шуңа күрә әлбәттә аңлыйсыз. Бу хәләл дуңгызлар. Бу хәләл дуңгызлар. Бу хәләл дуңгызлар йомырка сала. Шуңа күрә менә шунда ичендә йомыркалар бар. Менә бу Айваз һәрвакыттагы шәригин. Айваз 5 бал. Көнгә бер тапкыр гына сала йомырканы, шуңа күрә теге лимит искә. Дуңгыз салган йомырканы ашаган юк. Минем балаларым бу йомырканы шундый нык яраталар. Шуңа күрә бу дуңгызларга бүләк. Ну, мин инде дуңгызлар дәрәҗәсенә төшеп тормадым каядыр, әйме? Тиздән бит инде безнең Алла бирсә Татар җыры фестивале узачак, шунлыктан Алтын барс премиясын алып килдек. Татар җыры премиясе юк, мин шушы бәйрәм белән бәйләп дип әйтәм, мин алып килдем менә шушындый грациоз песи. Ни өчен Машчы дип әйтмәкчим, юк. Татар җыры белән бәйләп дип әйтәм, чөнки күпмедер дәрәҗәдә аны теге алтын барс ошатып була. Һәм инде ничә еллар дәврендә мин шушы фестивальне алып барам, һәм күбрәк мин ак киемдән киенәм. Шуңа күрә бу кайсыдыр яктан бәлкем мине хәтерләтәдер. Менә бу ташлар, менә бу грация, менә бу ак төс. Сезгә менә шушыны бүләк итәм. Менә җәмәгать, әлеге мизгелләрдә без Гөлназ белән бергәләп Рәхмәт Гөлназ Минназимовна. Крылов баснясын сүрәтләдек. Дуңгыз Булат һәм Песи утырганнар чанага. Шушы басня белән башлап җибәрик. Башлап җибәргәннәр ипи. Безнең бар эшебезне ачып бирә торган шундый бүләкләр. Сар тәмле көрәшне башлыйбыз. Икегезнең дә сөйләмгә оста икәнен мин беләм. Менә аш-суга оста микәнсез, юк микән? Монда бераз гына шигем бар. Син дә Айваз. Чөнки Гөлназның бәлешен инде ашап караганым бар, искә төшереп алыйм. Шулай да. Сезгә бер төрле ризыклар монда бирелгән. Күреп торасызмы? Ит, бәрәңге, кишер, җимеш, анчоу, помидор, тагын борычлар, бар да бар, суган, сыр. Булардан нәрсәдер сезгә әзерләргә, хәстәрләргә кирәк диләр. Әйдә без приоритет бирегенде башта егет кешегә ул әйтсен. Әйдә әйтсен. Мин бүген үземнең фирмалы ризыгымны әзерләргә булдым. Бик озак еллар әзерлим бу ризыкны. Бәйрәм җиттеме? Яңа ел, туган көн, үземнең туган көнне яшьләр. 8 март, бөтен хәтта 23 февральдә үзем пешерәм әлеге ризыкны. Бу ризык, бәлки әле беренче тапкыр татып карасын, бу урысча әйтсәк, мясо по-арски. Нигезендә мясо по-французски ята, ләкин мин аның ингредиентларын үзгәртеп, мясо по-арски ясадым. Орчача ит. Орчача. Бу шундый бар бию, орчача. Бу орчача ит. Орчача ит. Ярар. Ингредиентлар әлбәттә инде ит, бу орча ите, бәрәңге, үзебезнең сарык. Шуңа өстә бәрәңге кирәк булачак, суган, помидор кулланырбыз, әгәр сез аңласаң бу. Һәм кулланырбыз
Таба ризык түгел, ләкин шушы ризыкны табалап пешерәсе бар. Аңлашылды, булды. Беләсең нәрсә, без мин беләдем инде Айваз белән һәрвакытны без теге бер дулкында тибрәлгәнебезне, ул идеялар ягыннан, сценарийлар ягыннан, ниндидер алып бару стиле ягыннан. Хәтта бер авылдан бит алар Арча районы Кышкар авылыннан Без бер әбиләре. авылдан, мин моны беләдем, без бер якта, бер тирәдә икәнебезне. Ну менә монда да килеп безнең ризыкларыбыз да бер булыр дип мин башыма китермәгәнем, чөнки мин дә бүген мясо по-французски, французча бәрәңге әзерләячәкмен. Ну Айваз әйткән икән, ул теге арчача бәрәңге дип, минеке инде ул Казан кызы буларак Казанча бәрәңге булыр, име? Ләкин безнең бер аермабыз бар. Айваз әйтте аны бәйрәмнәрдә әзерлим диде, туган көннәрдә, яңа елларда. Бу минем шулай ук әзерли торган ризыгым, еш әзерли торган ризыгым. Ләкин мин аны җиңел һәм тиз булганга, мәсәлән, өйгә кайтасың, ашарга бер юк, шап тиз генә әзерләп ата торган ризыгым. Ягъни теге ачлыкны баса торган, тиз әзерләнә торган вакыт булмаганда, вакытны Ләкин шул вакытта бик тәмле. Ләкин шул вакытта бик тәмле ризык. Һәм менә бу французча бәрәңгене вакыты булмаган кешеләргә әзерләргә киңәш итәм. Ничек әзерлисен дә хәзер күрсәтербез. Чөнки хәзер бөтен кеше эштә, бөтен кеше ашыга һәм бу ризык шул замана ризыгы. Беләсең, андый бу ингредиентларын теге бер савытка салып, миксер белән бутап, тиз генә пешермисең дә. Юк, мин андый минем хайран вакыт китә. Мин андый пюре эшләмим. Юк, мин беләсем, минем теге кул ияләшкән автоматик рәвештә барысы да бара. Мин хәтта телефоннан сөйләшеп, тагын нәрсәдер эшләп, тагын баланы карап, бу ризыкны шундук хәстәрләп ата алам. Һәм инде сезгә бу эштә бик нык ярдәмгә киләчәк. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлегә искиткеч табалар. Күкмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә, үзебездә дип әйтергә кирәк. Әйе, уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Менә бүген кыздырып карыйбыз, сынап карыйбыз инде икәнлеген, аннан соң интернет аша алыргамы юкмы икәнен әйтербез. Яхшы. Шулай булыр дип ышанып калабыз. Башлыйк көрәшне. Әйдәгез көрәшне ала. 1 2 3. Ну булар барысы җуылган. Старт, әлбәттә. Үзебезнең арча бәрәңгесе шулай башлана. Мин нәрсә әйтәсем килә, ит белән бәрәңгедән теләсә нәрсә пешерергә була, шулаймы? Мәсәлән, бик тә еш пешерә торган яхшы. Менә бу Казанча иттән кала. Көненә бер тапкыр ит белән бәрәңге ашамасам, Үзең. миндә үзем, Исемем Гөлназ булмасын. исемем Гөлназ булмасын, миндә энергия югала, минем хәлем бетә, көчем бетә, шонкра мин ир-атлар кебек көненә бер тапкыр ит ашарга тиешмен. Кимендә. Димәк, сиңа бер кашан да теге вегетарианлык әле якын тирәдә бик янамый. Мин булсам шундук хәлем бетәчәк, ярты юлда туктап калачакмын. Итсез бер кая барып булмый. Ләкин менә Айваз әйтте, сарык ите дидеме? Минеке сыер ите, мин сарык итен ашамыйм. Бәлки минеке дә сыерныкыдыр, Гөлназ, теге мин искә ит айырмыйм. Монда инде ит бар иде. Юк, шундый исә сыер ите, барыгызда да як. Һәм беләсезме икән, юк икән, сез менә бу французча ит дидек, французча ит. Мин аны бераз кызыксынып Антурда укыган идем, мин заманында диссертация әзерләмәсәм дә, ләкин укырга туры килде. Һәм бактым исә ул бит үзебезнең ризык икән. Аны беренче тапкыр әзерләгәннәр генә Франциядә, әзерләгәннәр аны граф Орлов өчен. Бу императрица Екатеринаның булган фавориты, бик яраткан. Бик яхшы ризык дип әйтәсем килә, чөнки Һәм аның исеме дә беренче исеме Мясепа Орловский. Орловский. Шулай. Ну менә бу Орловский дигәннән бу ризыкны ир-атлар да яратып ашыймы? Бик яратып. Әбиләр, бабайларга да бара бу, һәм хәтта балаларга да туры килә, чөнки Гөлназның баласын әле 3 айлык вакытта ук имезлектә шушы ит белән сыйлаган. Аны белмәдегезме? Әле тагын бер кызыклы фактны сөйләп бетерим. Бу итне чынлап Владивостокта әзерлиләр икән, һәм аның исеме Мясо по-капитански атала. Димәк, кем капитан бүген, кем штурман икәнен инде. Юк, кем капитан, кем боцман икәнен без тапшыруыбыз ахырында белербез. Кайсыгызныкы тәмлерәк килеп чыга. Шуңа күрә тырышыгыз, яме? Тырышыгыз. Миңа җитә бу бәрәңге. Булат, әгәр син каршы килсәң, шушы Питрәш пыяла заводына чыккан савытка тутырып калган әлеге бәрәңгене итне сара кисербез. Матур итеп тизәбез. Минеке экономияле, Гөлназ, синең бигрәк күп. Кара, менә без икебез дә бер төрле ризык әзерлибез, име? Ләкин икесе ике төрле эштә. Игътибар итегез,
Айваз бәрәңгедән башлады. Минеке алай түгел, минеке иттән башлана. Шаңкра булат, миңа да чыгарып бирсәң, шушы Питрәч буяла заводында эшләгән савытларыңны, мин дә шат булыр идем. Һәм миңа бераз гына май кирәк, май. Гөлназ, рәхмәт искә төшергән. Байлар әнә барса шунда бар. Айваз бутады, дуслар, -1 балл. Мин аның исенә төшердем. Башта итне салырга кирәк, аннан соң гына бәрәңге. Юк, мин бутагамын. Бу бит Питрәчнеке, бар әле тагын сабаныкы, сабадан майлы чыга. Монысы Питрәчнеке майлысы бар. Шуңа күрә онытканмын. Мин дә һәрвакыт сабаныкы белән пешерәм. Сабаныкы һәрвакыт майлы. Питрәч белән сабы айрыла. Май. Май бирәле миңа да. Семенки майы, семенкәйе. Ришат Фазли Әхмәтов кенә семенки майы белән зәйтүн майын бер үк майды айырыла вакытын. Майны менә мин шуны әйтеп китик әле булат. Майны әз генә салырга киңәш итәм. Теге бик майлы булмасы өчен мин майлыны яратмыйм. Мәсәлән, ниме? Шаңкрал булырга тиеш. Фигурасыннан күренеп тора. Шаңкрал булырга тиеш. Булат, миңа шушы итне бутарга савытта бирсәң, чөнки итне тәмлерәк булсын өчен анда мин борычлап, тузлап төрле приправалар салырга яратам. Приправа ул минемчә кухняда, һәр кухняда була торган тәмләткеч, ул һәр кухняда булырга тиешле әйбер. Ансыз берәрсә пешерә. Айваз майлап та карады. Дуслар, тазарасыгыз килсә, айваз рецепты буенча әзерләгез. Әгәр дә ябык кына булырга теләсәгез, менә булай. Күрәсезме нинди төстә? Менә бу махсус предмет. Синең нәкъ татар җырында буяп чыгачак палада төсендә туры китереп сайлаган. Канат диләр аны. Ну, бу инде хәзер шундый түгел, бу лимон канаты. Заманча канат, сиңа савыт кирәкме? Моны бер акай куйып була микән? Куеп булачак. Әлбәттә. Хәзер мин бәрәңге төзә башлыйм Гөлназ. Менә ниһаять икенче Мин бәрәңгедән башлыйм. юлы уңышлы була диләр. Шуңа күрә Менә борышлыйм. Антеле телеэкранда әзерләгәч матур итеп калырга кирәк. Гөлназ, микрофон түгел, бурычта отты. Алай калмасаң да була. Ансаф күрмәләр генә булсын. Булар насалар бик каты. Мин тузлы бер яратам, әгәр тузны җитмәсә. Мин тузлыны бик яратам. Минус ничә балл икәнен шамаларбыз. Айбас. Минем монда бәрәңгеләр. Син әйтәсең әзерлим дип, ләкин чынлыкта исә әзерләргә туры киләме? Әзерләргә Син бит әле безнең теге. Мин башта әйтеп китим. Русчасы тугы. Мин ит салам беренче Ярар, дип. күрдек без генә. Так, ит һәм бәрәңге. Юк, мин башта ит салам. Җәясең инде. Итен җәям салып, шулай менә ит әсерәк булган. Җәйбергә кирәк мин дә аны диңгешләп тутырам мин. Ахуй тегез Гөлназ, мин монда миңа бер сорау бирәсез. Буйдак җегет тимәй, буйдак җегет еш әзерләргә туры киләме? Һәм кайда күбрәк тукланасың, ничегрәк тукланасың синең менә буйдак тормыш. Беләм инде, бар машинаң, акчаң да бардыр инде. Мин тик акчасын санарга яратмыйм. Рестораннарга, кадәр кафеларга кире башларга туры киләме, әллә инде юк. Кайтып Дөресен әйткәндә, мин студент вакытыннан ничектер ияләштем өйдә ашарга. Өйдә минем Арча петкелетендә укыганда, Арча якын инде. Якын. Теге общага тулай торак тормышын татымадым, шуңа күрә ашарга әллә ни күп туры килмә. Ашарга пешерергә туры килмәде. Ашарга туры килде, өйдә ни булганда. Менә монда Казанга килгәч, монда Казанга килгәч, Арчаны күчереп булмый бит Казанга йортыңда. Әнине дә күчереп булмый, әни Арчадан китминди, ябышкан, тамырлап, әтигә җибәрмим ди. Шуңа күрә Казанда аз-маз өйрәнергә туры килде, ләкин бик еш пешерәм дип әйтәлмим. Безнең Йөрергә туры килде, пешерүче кызлар янына йөрергә дип. Әни шулай диде, кыз тапсам пешерә белә торган кыз тап диде. Шуңа күрә мин үтешле барышлы кафеларда, рестораннарда тукланырга тырышам. Ресторан айга бер зарплата алгач, безнең радио зарплатасы нәкъ ресторанга җитә дә инде. Бер кир башлап чыгарга. Бер тапкыр чыгарга. Шуңа күрә булай атнага бәлки бер пешерәмдер. Бер. Атнага бер. Әйбәт. Мин дә, әгәр син миңа шундый сорау бирсәң, мин нәрсә әйтә алам? Мин дә тормадым, мине әни тәрбияләде, әни пешерде. Хәзер дә мин актив рәвештә пешерәм дип беренче тамактан. Хәзер дә әнисе килеп пешереп китә. Хәзер мин әнигә барып ашап кайтам. Гаиләбез белән, име? Юк, әлбәттә шаяру, ләкин чынлап та шаяруда да бар бераз. Шаяруда да дөрестлек бар. Чөнки баланы әнидә калдырабыз икән, әнидә ашап кайтып китәбез. Әнкәйдә калдырабыз икән, кайнанада ашап кайтып китәбез. Азанлыклар ризыкларны әзерлиләр. Үземә килгәндә мин әлбәттә пешерәм. Атнасында бер тапкыр булмаса да, ләкин сирәк пешерәм. Дөресен әйтергә кирәк, сирәк пешерәм, чөнки вакыт гомумән дә калмый. Төнлә ул пешерү дигәндә төнлә кайтып теге сәгать 11дә пешерәм мин. 11дән теге 12ләргә, 1ләргә хәтле пешерә алам. Һәм шуңа күрә дә миңа тиз әзерләнә торган туклыклы ризыклар кирәк. Әллә инде теге французча
Marifena деген кебек ризыкларны Яңа сүз уйлап таптан керек, вакытым юк. Булат, моны аңларга да була. Без бит инде алып барышлар. Күбрәк. Ризык пешергәнгә караганда без күбрәк сүз боткасы пешерәбез. Шуңа күрә икесе бергә пешергә бик авыр, ләкин Гөлназның күрәм килеп чыга. Гөлназ инде суган Yok Gülnaz әле мине гаҗәпләндерә. Мин бит аның бәлешен теге вакытта ашадым да, ләкин ничек әзерләгәнен күрмәдем. Бәлки аның әнисе пешереп киткәндер ул Yok, вакытта. Без кунакка керер Мин алдыннан. нәрсә, мин бик тиз әзерлим. Мин бик тиз әзерлим. Шуңа күрә дип әйтим. Әле мин үземә яңа Гülnaz Сәфәровны ачам менә. Шулай. Иртәнге эфирдә без ботка пешерәбез аны. Мине кайбер шартта бу пешерә белми, син пешермисеңдер инде, син пешерә беләсеңме соң дип шулай теге кызыксыналар. Ничек инде белмәсен. Хатын-кыз пешерә белү белән мактанырга тиеш түгел. Ул шундый теге менә иртән турып битне юа торган әйбер. Һәр иртәне кояш чыккан күренеш кебек башларга тиеш. Шундый теге зур кабартып сөйләргә яраталар бу теманы. Мин пешерә беләм, син пешерә беләсеңме? Син инде рецептлар белән пешерәсең. Минемчә бу авызга алып сөйли торган сүз түгел. Бүтән нәрсә белән мактанырга кирәк. Пешерү ул бит инде безнең гадәти хәлебез, халәтебез дип әйтик. Шуңа күрә нәрсә инде бу? 1-2 пештең куйдың. Мин булай торып алыйм. Там бик Хәбиб, кыйммәтле подход. Кыйммәтле өйдән алып килгән бер предметым бар минем. Бу бик дефицит бүгенге заманда. Пакет Бик җәмәгать. кыйммәтле аның берсе $10,000 тора. Әлеге пакет нәрсә өчен кирәк булыр дип сорасаң, мин әлеге пакет ярдәмендә. Мин ала күп күргән бар, кыйныйсың кайтны. Әйе, кыйныйм, ләкин кыйнаганда да мин арчаша кыйныйм. Без арча балалары сугышырга яратабыз, шуңа күрә күрәсез хәзер минем сугышу һәм кыйнау техникасы. Пакет белән. Гөлназ өчен арчага кышкырга кайткан шигырьләр бик күп сугышкан, шулай бит Гөлназ. Искә төшерәләр. Булды ди момент, булды бер тапкыр сугышканнар иде аннан мине. Синнәр дә синең өчен сугышканнар бит дигәч, бер яктан миңа горурлык. Менә аңа мактанырга була инде минем өчен егетләр сугыш. Но икенче яктан мин курыктым. Хәзер мәйтәм килсәләр, әбигә әйтсәләр, бу ишетелсә, бу минем өчен бик куркыныч та булып бетәргә Әби чыгармый бит әле. Әйе. Күрәм мин ул егетләрне. Берсе әле аксакла бирә, берсе әле утырып чыкты. Мин бар тик тәртипле егетләр белән генә очраштым. Сугышып йөриләр тәртипле егетләрне. Әнә мин суганны күп итеп салырга яратам. Чөнки суган ул үзенә күрә антисептик тә булып тора. Yo, аның ишигенә дә суган бик тәмле тәм бирә. Мин кая кирәксә кирәк, бәлки суган саламыймы? Һәм гомумән ит күпме булган булса, суга шул хәтле икеләтә күбрәк булырга тиеш. Рәҗүләте вакытта концертта Гөлназдан суган исеме каты килә. Менә аңлашылды хәзер. Юк, кешеләр янына барганда суган ашап бармасам да, булай мин суган сарымсак ашарга бик яратам. Өйдә Үзен генә. башлап ашарга яратам мин. Кем ире дигән име. Дискелләр икенче бүлмәгә чыгып йоклаган очраклар бик күп. Ләрдә башлады. Мин сарымсак ашарга, но элегрәк булып әйтәдер. Сарымсак. Ой, әйткәндер инде. Очрашкан вакытта, инде. Юк. Шанель номер 5 сарымсак. Сирия шаршып жүргән кызың суган ашымы? Ярар, инде булар матурланып торган булалар, әйтсәләр, үзләре ашамый. Әле без әйтергә кабыз, Гөлназ белән безнең ошашлыклар шактый бит. Менә аның да әнисе Ризда Илдусовна, минеке дә Ризда Илдусовна. Резидә Илдусовна. Бер ана балалары түгелме андый мондый? Ну шулай диярсеңме, без кайбырак шундый кызыклы ситуацияларга эләгәбез. Мәсәлән, Айван да сценарий яза бит. Үзе автор, үзенең алып барган проектларны. Мин дә сценарий язам. Һәм кайбыракны мин язам да Айван әйтә. Беләс ул минем идея. Дисәм нәрсә? Карыйбыз, актарып алабыз сценарийны. Ауларда шушы идеяны керткән була. Яисә киресенчә, Айваз, моны мин яздым икән. Нәрсә? Актарабыз. Чынлап та моны мин язган булам. Ягъни без Сезнең флюидларыгыз туры килә. Бер галәмдә сез бер йолдызлык тирәсендә кайнашасыз. Безнең дөресен әйткәндә, икебезнең бер почта мейлда. Нашы мейлга сценарийны тыгабыз да, аннан соң бер-беребезне алабыз. Шул гына. Суган белән кишер ни кадәр дәрәҗәдә алсуланып кызасын без инде күрербез берничә минуттан. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Безнең тәмле көрәшебез дәвам итәме кызамында казанча ит һәм дә Алла бирсә арчаша ит. Арчаша. Әйтә тузла инде, тузла. Айваз. Арчаша булгачтын теге арчаша тузла. Арчада айтып кулга кирәк. Арчаша. Шуннан соң гына айтып матур ит. Бу арча. Шуланып та карыйлар инде арчада. Әйе, без алай торып тормыйбыз. Без үзебезчә, авылча. Без казан кызлары үзебезчә авылча. Помидор бар бит әле. Мин помидорлар кисеп чыктым. Аларны да матур итеп монда урнаштырам. Эстет инде син үзенә күрә. Күрдеңме, мин ничек итеп матур итеп кисергә тырышам. Мин моны хәтерләп барам, хәтерләп барам. Турады салды түгел минеке шундый теге. Әйтәм бит мин гаиләле кеше буларак. Практичный моны. Әйе, мин теге баланың да авызына кирерлек булсын. Алайса мин балаларга
Adi pomidorlar aşağı olmayanın balası. Шығара менің балам. Bir yat oynап qo'yasың, pomidor dуховкаға кіргеннен соң ол сен юққа шығады бүтін. Yok, мен pişken pomidor yaratmam. Yukarı Ben pişken aşağı pomidor yaratmam. Şu an kıra salmayayım. Pişken pomidorunu вообще yaratmam. Әлбәттә, без интерактив түгел, аның суган һәм сарымсак яратканы. Суған помидор янында якында тұрмаған деп әйткән дибәр. Булат, Әйдә. мөмкин булса син миңа тагын бер ингредиент бир әле. Аның исеме менә французча әйтеп булгачтын, булсын әле француз ризыгы майонез. Майонез. Шулай французда чыккан. Синең майонез гына калдымы әллә? Миңа майонезга гына калды, чөнки хәзер өстен мин сметан белән бу сметан бит авыз Әйе, сметан. әшәке. Әзрәк кенә булгатып, өстен Майонез калып карый нәрсә икән. матур. Хатын кыз сорап торып, калып карый. Булай Шиитне дә калып Өттіріп қарамағаш Мен енді. енді бармақ білән жүктір ұялдым да, шоң көре қошық алдым. Мен әйтіп кетесім келедір, мені теге қотламларын әйтіп кетті, әлейме. Башта демек әзгіне майладым. Анасын Biraz ит bunda салдым. qarab серик зәйранда, Ит иә. салдым. Қыздырып, суған білән кишір салдым. Үстіне еме. Һәм менә хәзер бәрәңгені тұзлы. Бәрәңгене дә гадәттә ул французча иттем намы дип дигән. Синең кебек эшчеләр име? Гөлназ Сәфәрова алып тормады. Ул баласына Баласына түгел, бөтен кешегә ярақ. Син суганың беткән буганда, мин сиңа дип калдырдым әзгенә, әйме? Син бит яратасыңмы? Сиңа. Yok, мен салып бетердім инде бөтен суганы. Сарымсақ Син әзгенә калды. Я, әйдәгез сөйләшик әле. Майонез кирәк, майонез. Үстіне бәрәңге. Беләсең, син бүген сарajа. Бәрәңге, син бәрәңгең калмадымы? Мен бәрәңге кирәк бераз. Бәрәңге менә бераз гына мин сиңа дип калдырдым. Мин һәрвакыт беләм. Яра, ите күбрәк бирә. Бер кашында бер нәрсә җитеп бетмәйме? Әйдә, салыйк. Рәхмәт. Айваз бәрәңгеләре бирде, үзенең күрәсезме? Монда әйтәм бит, мин бүген кирәк түгел ахырсы. Монда үзләрен дә сөйләшик. Паясылыйм. Син туры сылама. Без аны хәзер Икесен бергә булгатабыз. салып, 50-га 50. Бергә бер пропорциясы белән. Булды. Деме? Артык кирәкми? Гөлназга да калсын, анда кирәк булыр әле. Кирәк мен. Менә суган белән майонезны бик ярата ашырга бергәләп. Аңа күрә. Бәйләнделәр инде шул суган дигәнгә. Я, бергәләп дигәннән әйдәгез сөйләшик инде. Бик тә сөйләшәсем килә минем татар җыры халыкара эстрада фестивале хакында. Сез бит инде менә Гөлназ, белмим, ничәнче елдан син иң беренче тапкыр чыккан яңа сәхнәгә? 2006 елдан. 2006 елдан бирле алыштыргысыз алып баручысы булса, Айваз инде андай алыштыргысыз алып баручыларның берсенә әверелеп килә минемчә. Чөнки инде ул 2 ел алып барды, быел да Алла бирсә, сине алып баручылар рәтендә күрергә исәп бар. Дөрес әйтәмме мин? 2012 елда Гөлназ белән безнең яшь аермасы шуннан чабалаксыз. Ул 2006да башладым, 2012дә башладым. Шуңа күрә быел да Гөлназ белән менә шулай матур итеп уртабызга берәр бәлки. Юк, мин монда калырмын инде, яме. Булат я майонез бирә зин харышын. Теге майонез. Айваздан калган майонез. Айваздан калган бәрәңге миңа бүген. Айваздан калган майонез. Әле генә айваздан калган итне тыгып паташтылар. Әйе. Сөйләгез татар җырын, әйе, син менә сөйлә. Иң беренче син ул татар җырын каян үзең күрдең әле син? Гөлназ 2006 елда беренче тапкыр чыкканда син кайда идең ул елны? Мин ул вакытта Булат Арчада идем. Ул вакытта әлбәттә телеэкраннардан күреп белә башладым мин бу фестиваль турында. Ялгышмасам, иң беренче татар җыры Җилкән Камал театрында булды. Камал театрында Җилкән һәм кара формасы. Декорациялар белән ясалган иде. Хәтерлим мин аны. Соңрак әле диск сәхнә диск формасында чыкты. Булды анда да әле йолдызлы да саулда. Ул вакытта дөресен әйткәндә мин гомумән үземне шушы сәхнәдә әле алып барырмын дип уйлаган да юк. Әле шуңа өстәп татар җырын алып барганнан соң мине булай Бәрәв тәмле көрәшкә чакырыр дип андай уй фикердә юк. Әлбәттә. Анда тәмле көрәшкә тумаган әле. Ул вакытта шуннан әлеге проект, әлеге фестиваль турында әлбәттә мин бик күп еллар телеэкраннардан карап, Күзәтеп бардым инде. Әлбәттә күзәтеп бардым. Һәм бер заманны үземдә дә шундый теләк, шундый фикер уянды. Һәм әлбәттә инде Барс Медиа компаниясе белән эшли Син татар радиосында эшли башлагач, аннан соң инде шулай бит. Әйе. Эшли башлагач, күзәтәм, безнең коллегаларның күбесе татар җырында катнашалар, кемдер алып бара, кемдер аерым интервью, сәхнә артында алып бара. Миндә беләсеңме, шундый бер кичкенә генә хөсетлек уянды. Нигә әле минем коллегаларым ул тирәдә ишү алалар, ә мин ишү алмыйм дип, шуңа күрә акрын булса да мин адымнар ясый башладым. Менә якынрак басып. Гөлназ янарак бара. Гөлназ синең Булат бар бит инде. Мине дә. Әйтеп китим әле. Мен бәрәңгесенә майонез сыладым, әйме? Хәзер өстенә сыр уам. Ә мин менә теге концентрация соусны менә өстенә җәябез дә. Бик тиз Тигезлеге бөтенләй ике төрле ризык монда. Мин нәрсә килеп чыгасын. Белмим, я. Шулай иттереп син инде 2012 елда
Әйе, 2012 елда мин алып барыш барыш буларак чакырылдым. Һәм сез Segway'лар белән чыккан ел, шул елда булдымы ул Segway белән? Әйе, без Гөлназ белән Segway ике күпчәктә урнашкан күшәр дип әйтик, шуңа утырып без сәхнәгә чыктык, хайран гына йөрдек. Иң күңелле шунда булды. Сәхнәдә бит без ул процессны бер 2 минутта үтәдек, әмма ләкин алачы бит булды репетициялар, менә хатırlыйсыңмы? Ярты сәгать менә шу Segway'да йөреп, менә Segway'ның без инде бөтен нечкәлекләрен беләбез. Шуңа күрә мин хәзер Арчага да кайракытта Segway'га атып кайтам. Әгәр достар сез Казан Арча трассасына шуттырып ялгызыма Segway'га баручы кешене күрсәгез, каскалай ул Айваз булыр. Булат, сезнең күңелле татар җыры турындагы әңгәмәгезне бүлдереп, без менә үзебезнең әзерләнгән әле полуфабрикатларыбызны салыйк. Мин һәрвакытны беләсезме, тагын менә бик мөһим момент, ризыгын тыгып җибәргәндә ла илаха иллаллаһ дип әйтергә кирәк, шундый теге бисмиллахны әйтеп тыгып җибәрер өчен. Күңелеңне салып, әйе. Нас шулай кушты. Гөлназ, син аста торсыңмы, өстә торсың? Өстә торсыңмы, аста торсыңмы? Минеке өстә торсын. Гөлназ өстә торып торырга ярата. Өстә яратам. Хайваз астан яратканга аны каста. Астында ярый. Ярый, хәзер былай торабыз, димәк, Гөлназ, син сырны хәзер үк булып салдың. Хәзер үк салдым. Мин мөмкин булса, мин 45 минуттан соң алынып, яңадан сыр һәм менә бу минем концентрацияны сылап, кире 15 минутка куярга кирәк. Минекен алырга кирәк. Минеке 200 градуста торырга тиеш һәм 45-50 минуттан ул әзер булачак алар. Димәк, 45-50 минутка без съемканы әлегә сүндереп торабыз. Китте безнең Айвазның да, Гөлназның да Казан шәһите белән Арча шәһитләре бергә дустана мөнәсәбәттә пешәргә. Аслы эсле пешәләр бер үк температура режимында бик. Хәзергә сезгә дә сада әзерләргә кирәк. Татар җырын сөйли, әйдәгез әле. Мин башта әзрәк кенә комментарий биреп китим әле салатыма. Минем әйттем бит теге бик гади французча ит тиз пешә торган ризык дибме? Вакытны экономияләү максатыннан тиз тухлыклы, рәхәт дип. Һәм ул бит безнең майонезлы булды, сугандарын кыздырып салдым. Майонезны күп салмады инде. Майонез әз генә салдым. Яратмыйм мин майонез, ләкин шулай да ул авыррак булырга мөмкин ашказанына. Шуңа күрә мин салатка җиңел ингредиентлар, яшелчәләр алам. Ул борыч, ул помидор һәм кыяр. Мондый салат ашаган юк инде. Һәм әлбәттә, менә җиңел шундый воздушный дип әйтегезме? Һәм әлбәттә инде сарымсак, сарымсагы менә барырга. Менә шуларны Сарымсаксыз булмаячак. Минекен дөресен әйткәндә, теге авыр ризыклы дип әйтә, французча ит, арчача ит. Беткән җиңел иде. Беткән баш, әйдә. Салатында авырнашлык мөмкин булса, миңа Шын ирадларга дип. Мөмкин булса, әле миңа менә өстәп шушы ингредиентлар кирәк булачак. Кәбестә? Әйе. Сен Бездә бар. Бездә бар. Һәм Юк нәрсә юк. Тавык ите. Тавык ите, какланган тавык ите. Какланган. Һәм Сланган. Нидә бар, шундыйны бир, әйдә. Айваз, менә син сораган тавык һәм кәбестә. Кәбестә һәм тавык. Әйдә, беренче майтарып карайын инде. Гаҗәпләндер әле безне. Мен азын бер киңәш әйтим әле. Әйдә, кемгә? Хуҗабикәләргә дип әйтим, гомумән матур әзерләргә теләүчеләргә. Матурлык ул туйда гына кирәк. Юк, матурлык кирәк, бөтен җирдә өстәлдә бигрәк тә, чөнки әгәр дә ризык аппетитлы булмаса һәм матур булып күренеп тормаса, минем мәсәлән шәхсән аны ашысым килми ул ризыкны. Ни хәт әгәр тәмле булса да. Мин салатны мөмкин кадәр эрерәк итеп турарга киңәш итәрем. Чөнки теге бак. Әнчексең бала дип әйткәнен үзең аңламассың. Башта теге вагыра кирәк балага ди. Салат булат. Салат балалар өчен түгел. Салат балалар өчен түгел. Салат ул бөтен ниндидер кыйбатлы рестораннарга кирсәгез дә ул шундый зур итеп турыйлар. Ягъни ул менә шундый теге күзгә күренә торган аппетитлы булып менә шулай теге укмашып түгел, таралып ятырга тиеш. Ана сәре бар. Шеф-поварның анда сиңгенә түгел бит, анда бик күп. Шуңа күрә аңа тизрәк кирәк. Ул шал кисә дә җибәрә. Бу дөнья күләм стандартлар, шуңа күрә Айваз үзенчә шаяра, ләкин Арчача. Арча стандартлары аерылышлы дөнья стандартларыннан. Казан стандартларыннан шулар. Татар җырына әйләнеп кайтыйк әле без синнән. Ерак китмәйк әле татар җырыннан. Гомумән менә узган елларны исәпкә алып, сезнең имиджыгыз өстендә кем эшли мәсәлән? Айваз чәче, кара, менә бу якка таралган булырга тиеш, яисә бу якка сакалын менә үстерә. Белмим, мин аңламыйм. Бу татар җыры өчен үстерә микән, юк микән бу сакалын? Кирәк, юк, Айваз бу юлы сакалын. Гөлназ, кыш өчен. Гөлназ, юк, тутагыз. Сөйләп бетермәдем әле монда. Гөлназны бер юлы хәтта хәтерлим.
Шешин дә буярга. Әйдә менә, Шуннары әйдә түгелме мин- соң, менә әйдә генә сөйлә. Башлыйм Имидж әле, өстендә шушыдан, кем? Алып барышлардан башлайт. Алып Без барышлар имиджи. без шуны әйтергә кирәк, име? Тураганда мин ашырга ярдәм гадәт. Әйе, сөйлә. Мине ошо гартамызым. Безнең дә дип әйтик, Айвазның да минем дә контракт бар. Контракт турында онытмаска кирәк. Име без теге кайдыр килдек, безне чакырдылар, без Шалшатна фестиваль алып бардык та таралыштык түгел. Име безнең контракт бар. Контракт буенча төрле кагыйдәләр бар. Һәм кагыйдәләрнең берсе Мин белмәгән иман турында беләс. Әйдә төгәлрәк. Кагыйдәләрнең берсе без үзебез теләп, мәсәлән, татарча алдыннан үзебезнең тышкы кыяфәткә бернинди үзгәреш кертә алмыйбыз. Ягъни мин мәсәлән бүген барып минем башыма тибә икән, мәсәлән, ноябрьдә, декабрьнең башыннан да барып чәчемне кистерим әле мин дип. Юк, мин кистерә алмыйм. Чәчемне буйысын кирәк икән, юк, мин буйый алмыйм. Мин инде ризалык сорарга тиешмен продюсердан, һәм имиджмейкердан, һәм шул вакытта гына мин үзгәртә алам. Бер ел шулай булды да, мин чәчне караңгы төскә буяган, мин блондинка булып йөрдем күп еллар. Һәм татарча беткәннән соң мин гыйнварда, февральдә буядым аны икенче төскә. Ләкин, сорамыйча буядым, чөнки татарча үткән иде. Ләкин икенче елны октябрь җитүгә, ярты ел йөрдем мин кара булып, кире буяттырдылар блондинкага, чөнки продюсер теләде минем блондинка булуымны. Һәм мин бер кайда бара алмадым. Менә сез алып барышларның эше җиңел дип уйлыйсыз. Шуңа күрә була таптырама, әгәр дә безгә татуировкаларны да махсус ясаталар. Гөлназда Айваз дигән бар, уң бүләгендә. Нидә сулайта Гөлназ дигән бар. Айвазның шаяры иде бу, име? Ә менә теге имиджмейкерлар үзләре теләгән әйбер эшләр дигән әйбер дөрес, чынлап та. Бер елны хәтерем җил икән, хәзер төгәл генә әйтә алмыйм. Бузра куймаганнардыр бит борыныңа. Юк, инде андай берләр эшләмиләр. Кидерттеләр шундый Голливуд күлмәге, ул кызыл шундый сыланып тора торган, име? Һәм әйтләр шундый стильдә булырга тиешсең, чәчләреңне булай итеп, нитеп, теге ялатып дип әйтик, име? Ялатып. Һәм менә монда хәзер шундый дулкын җибәрәбез һәм иреңне кып-кызыл итеп буйбыз. Мин шундый озак еладым. Алай эшләми, миңа алай килешми. Юк, эшлибез, эшләп буядылар. Минем күземдә яшь, мин булай чыгасың дип, име? Һәм чыктым чынлап та Мин ияләшмәгән образ, һәм мин каршы килергә тырыштым. Ләкин чынлап та имиджмейкерлар анда кайдыр һавадан гына алып әйтмәрләр, тин күрәләр образны. Бик матур килеп чыккан, ди шуңа күрә мин мең рәхмәтле минем иң яраткан, иң зәвыклы һәм иң гламур Надежда Аюповага. Аның кебек затлы хатын-кыз мода дөньясында юк. Шуңа күрә Надежда бик яратам аны. Ул чынлап та аның ул бик интеллигент хатын-кыз, бик зәвыклы һәм мин аның вкусына тулысынча ышанам. Хәтта менә бүген киенеп килгән менә шушы матур яулыгы да Надежда Аюпованың стиле Париждан алып кайткан Гөлназга дип истәлеге. Булат, синең менә бу бөтен костюмың Минем яулыгым яулыкка караганда арзанрак. дөрес әйтәсең, Айваз. Шуңа әйтәм, Франциядән кайткан. Юк, шулай да менә стилистлар белән эшләгәндә нинди Гөлназ бәрабәр әйтеп бетерик. Итеңә калып Калпар бик тәмле иде ул. Бик тәмле. Әти үзе каклаган ит. Анда килеп каклап китте кичә. Дөресен әйтик, стилистлар белән кайракытта уртак фикергә килеп була, чөнки син кеше барыбер үзен яхшы белә, үзенең комплектациясын яхшы белә, кеше үзенә килешкән төсләрне белергә мөмкин. Шуңа күрә стиль төзелгәндә барыбер дә синең фикерең, теге тулысынча стилист белән түгел, синең фикереңдә исәпкә алына, син алдан ук әгәр дә фикерләр бар икән, менә быел Гөлназ белән без шулайрак эшләдек. Без быел үзебез дә тәкъдим иттек ниндидер образларны һәм безнең сүзләрдә исәпкә алынды. Һәм быел иде. Ләкин мин мәсәлән экспериментлар яратам. Миңа әгәр дә капчык кидертеп чыгарсалар да, менә киемне бу капчыкны мин киеп чыгарга ризамын. Без бөтен серләрне ачып бетермәй инде, капчык турында барыгыз. Купальниктан чыктып әйтәркә, мин купальниктан чыгарга әзермен. Ягъни миңа нәрсә әйтәләр, мин шуны минем продюсерым кушканны, минем имиджмейкер кушканны әйберне мин эшләргә әзермен. Айваз бик әзер түгел ди, Гөлназ әзер ди. Мин әзер. Тәҗрибә күрәсеңме? 2006 елдан бирле ул инде үзенекен сөйли Айваз. Шуңа син дә тулаем имиджмейкерларга, продюсерларга тапшыр үзеңнең образыңны һәм Үземнең тәлимне. Контракт белән. Мин монда ит салам инде, мөмкин булса. Салын дядя, сал. Мин кичкенә генә порция белән ясарга булды, менә Гөлназны күрәм, Гөлназ безнең Гөлназ, сарымсакларында тураган менә булай иттереп, буны кем ашар дип уйлый икән ул? Я Гөлназ, сине салатым. Минем салатым җиңел салат, кыяр, помидор, борыч, сарымсак һәм укроп сибеп җибәрдем. Ул шундый теге җәйге хатирәләрне искә төшереп, шундый авыр майонез һәм бәрәңге белән икән җиңеллек өстәп җибәрәчәк. Яхшы, эре рексеклар белән туралган барысы да. Эре. Әйдәгез, быелгы Татар җыры фестивале хакында гына берничә сүз миңа. Тамашачыларга быелгы инде аның юбилей елы 15 ел.
Ниндирәк бераз серләрен чишеген битне алып барыша нәрсәдер беләсез бит инде. Серләре дип әлбәттә Нинди сире бар әле аны нәтиге. Ну, аның Сири алырлык. аның грандиоз һәм яңаша буласын инде әйтеп торырга кирәкмидер дип уйлыйм, чөнки без оештыручылар һәр елны алып баручылар мендер менә тагы да бер баскычка югарырак менәргә тырышабыз. Менә узган елны шаккатырганбыз икән, бу ел шаккатыру тагы да артыграк булырга тиеш. Һәм бу эффект булачак, мин сезне ышандыра алам, чөнки без әзерлибез бер шундый мюзикл форматындагы башланып китү дип әйтегеме, ачып җибәрү фестивальне. Пролог. Шушы моментта мин нукта куям, әлегә дәшмим. Һәм фестиваль 15 еллык булгач, ул бик зур һәм 4 сәгатьтән артык бара торган шундый фестиваль булачак. 15 жылга без 15 сәгать алып барасы идек. Уйлаган шуны 15 ел 15 сәгать, ләкин җәлләде тамашачыларны шуңа görə 4 сәгать. Рәхәтләнеп халык килеп, ул акчасын чыгарып биргән, һәм ул акчаны без тулысынча акларга тиешбез. Кире кайтарабыз. Күпме телисең, шуны хәтле карыйсың, шоу булачак, шоу теге, гадәттә шоу сүзне ярата безнең хәзер биләрдә. О, шоу, концерт көтәлеп, юк әлбәттә. Монда чын мәгънәсендә шоу һәм Татарстанда мондый дәрәҗәдә шоу ясый торган бер генә фестиваль, бер генә концерт, бер генә чара да юк. Һәм булмаячак та якын киләчәк 50 елда. Әйе, чөнки без һаман саен үсә барабыз, инде Аллага шөкер. Тагы нәрсә әйтә алам, быел ни өчен зур булачак? Чөнки быел безнең фестивальдә 15 еллыкның иң популяр хитлары башкарылачак. Иң популяр җырчылар 15 еллыкның. Һәм шулай ук әле 15-15-не син язып куй 15 җырчы, әйеме? Ләкин аларга өстәп бит әле быелның 15 җырчысы да чыгыш ясаячак. Ягъни быелга да нәтиҗә ясаячак. Иң яхшы танцеваль проект, иң яхшы җыр, тамашачы мәхәббәте, халыкчан җыр. Менә булар барысы бер яхшылап син уйлап кара, 30 җырчы сәхнәгә чыгачак дигән сүз. Айваз белә безнең сөйләшүләрне шуңа кушып җибәр, биюләрне кушып җибәр. 5 сәгать инде дә. Бәрәбезгә салабыз Алла бирсә. Бераш минутларда мин сине бүлдереп сорап алыйм әле мөмкин булса. Мисалы бәрәңге биргәнем, син миңа кайта да әҗәтне, каймак белән булса да. Синең майонезың бар иде бит, бар. Шушы майонезны миңа биреп торсаңыз. Сиңа бу нәрсәгә кирәк, салатка салырсың. Салатка. Бу соус минем теге икесенә бер соус. Яхшы, инде монда нинди соус, нинди салат килеп чыкканын мин сез дөресрәге күрерсез, ә мин кабып карармын берничә минуттан, хәзергә кабытан әйдәгез. Җылы матур сүзләребезне әйтик әле безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте хакында. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Герман технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша алырга мөмкин, сез менә үзегезнең хәтта смартфоннардан керәсез дә, аннан да интернетка шалт китерәләр дә бирәләр. Телисеңме Казанда, монда ук телисеңме Арчага, телисеңме Кышкарга. Әле без нәтиҗә ясарбыз бүгенге ризыкларга, хәзергә тәмле көрәштә реклама. Менә дуслар, ниһаять безнең французча итнең 2 төрле рецепты әзер. Һәм алдык без аларны пиштән шулай бит. Һәм исендә күрәсез, менә мондый катлам бар име, ул теге уылган сырдан, аның исеме дә бар. Гратин дип атала икән, ул бакмыйса гратин. Заманында ул гратинны аерым бер ризык итеп ашаганнар башта. Пешеп чыккач, алар да ашыйлар икән. Аннан соң ит белән бәрәңгегә аннан соң күчкәннәр. Без айтып эшләп тормабыз, шулай бит. Гратинны да, итне дә, бәрәңгене дә. Бар бер ашка. Әйе, мин әзер. Кайсыгыз башлыйт? Кайсыгызны кылдык? Бу юлы без Гөлназга бирик. Юк, без параллельно. Гөлназ бик күп алмай, син дә кис. Алат, мин бит сине бик яратам, ничек яратам, шулай бүләм инде. Алайса табасы белән бир инде аны. Бүлеп торма дисеңме? Коллективтагылар ашамыйча калсын, мин хәзер аның барысын ашап бетерәм. Айван, ә миңа теге кашыгыңны биреп торасыңмы син? Пластмасмы? Пластмасс. Бар. Пластмасс бездә күп. Пластмасс бездә күп, шуңа күрә. Айвас, әйдә. Мин Айвас сиңа ярдәм итеп, чөнки синең итең зур кисәк белән иде. Әйдә, Айвас. О, Ашыкма. Монда хәтта пычак кирәк булачак. Монда хәтта сиңа пычак кирәк. Итне кисеп барагаймы шулай бит? Без моны Бизисеңме? Бизәп торма инде, Айвас. Юк, бизәүдән түгел. Бергәләп ашарга кирәк буланы. Һәм соус кичкенә генә соус. Матурлык бит. Минем укропларымны кем урлады? Минем укропларым бар. Укропларым бар. Юк инде укропларым. Соң тагында тәмрәк була, әйеме? Укропларны син үзең салатка азаттың бит аны, Гөлназ. Так. Тукта. Так. Салатын кырыйга салды. Тырышалар. Минем салатка кирәк. Тырышалар, Салатта менә аерым тора. Салатны аерым авыз итеп. Мен белмим ничек ашаргасың син салатыңны.
Bu salatni o'zingcha O'zing tilagancha. O'zim Yo'q, bu salatni bilasizmi nima ishlar kerak? Buni elektrib olasan, bulg'atib Ayvaz, turadi. bir eltik yeş, bir iki qiyarını menga. Ay. Ayy. Meni bütün evrimni olib qo'yganlar, ko'rasizmi? Sen qiyarib qo'ygan ko'p eting. Bu bit g'adil tugul. Men bezarishimga nima deb Sen aytaman? gimnaz bunda da qiyarim bor edim. Ayda bo'ldi. Bo'ldi. Kelishasiz siz. Ayda haq yosa natijani qaysi so'z? Ayda o'sham ishog'ini qo'yib qaraydi. Ayda tizimga Men qasam ishlarni yoza. Yo'q, Ayvaz, xoh yasa natijani durust yasa. Bunda itin kesimdi Aybas senikin birinchi nima? Esga tushirayim, iroqlar pishirgan rizqqa farishta qanotini mangan deyishgan ko'ra. Xotin qizlar men aytib turibman, xotin qizlar. Tak. Xotin qizlar men bilan Ayvaz. Men shuni aytasam keladi, jamoat, barliq fransuz ham g'umon qiymatli restoranlarda shoforlar odatda iroqlar. Shunga ko'ra Shukr Allohga shukr xotin qizlar. Aybas, biktamli. Tak. Biktamli men xatla kutmaganim sendan. Tak, mana bu qiyarimda parallel ravishda ta'min tayyorlash uchun hamma bu sous. Biz endi bunda o'zimizdan necha soat bo'yi ezirli oshisi kela boshladi. Bulatayda qopdan nasim bizda oshab qaraymiz. Tak. Gulnaz tushundirishni aytganda men Aybazdan buni xatla kutmaganim. Shapmi? Shap. Salatından ağız it. Salatın içi aşağıya kerak. Üstüne asqata boshqa kerak. Shulaymi? O'tirib. Ekskavator o'shunda. Senida bunday Gulnaz aytgan zo'r ilishlar bilan bo'lgan bu salatın bilan chiqib No, aytaylik. Ol bitrend, shulay bit Ayvaz. Biz bit dunyodan ortda qolmaymiz, shunga ko'ra bo'ladi. Barisi normal. Bitta salatlar yarataman deyman Aybas. Faham bilgansindir. Shin irod rizqlari. Shu qo'yganiga men bulat narsa yaratasan kecha so'randi. Ayda, yara, hozirda oshqozoningni azirla. Gulnaz balishda oshag'an bor, lekin Gulnozning qozon shaytini hali oshag'an yo'q edi. Itda olyapmi? Elektron barisini bergan. Biroz qizg'an bularga teshini ostdan. Qara. Qara. Ol. Mana bu to'g'ri. Olib qo'ymayverim. Meni Rahmayev aytib yuborgansiz. Ol. Nafis ko'ngilingga sol. Nafis oshqozoningga Bu sol. yuzindagi emotsiyalar o'zgarmaganligini ko'rib, biz natijani oldin o'qiyasiz. Bular, men bitilning bulatni tigi ortidan qoraymi, orqadan mana shulay bo'ladi. Mana endi Mana endi xotin qiz haylakarligim. Shulay bulatni nishiksin. Mana shulay. Mana shulay. Bular terib. olay o'xshay olmaydi. Bular terib o'shatganlar yo'q birinchi topqir Gulnaz. Yilama bulat tuz. Shudan bu. Ayda, mana hozir ikki Munda. Mana hali siz o'zingiz qo'yib qaramadingiz, do'stlar ular qo'yib qaramadilar. Lekin tem bo'yicha ikkisida eski kishlar bo'lgan, ikkisida. Do'stlik jingami Men bu? seni bunda o'ylagan edim, aytam kollega ertalarida birga ishlaymiz deyman. Kurslarda endi deb eman. Balkim shinab endi bor Gulnaz xotin qiz bo'la turib, tashingib chiqar deb. Ayvaz endi aytam, pishira bilmaydir endi u. Yolg'iz chiqqanman. Lekin yolg'iz chiqqanman. Narsadir bunda ayirib ayta olmayman seni. Chunki uning salatida bittadan chektirib tovuqli, itlar shundaroq. Shunga bunda men jinguni. Yo'q, shunlab jinguni qoldiram o'zimga. Jingdim ikisini dirsiraga. Ikki qizga-da. Ayvaz. Shilqimildan rahmat. Gulnaz. Ayber, ikki qiznikida yaxshi so'z yo'q. Bunda ishga o'zingiz qo'yib qararsiz, shunabda. Topshirib bitgandan so'ng hozirga aytamiz, hali bizning sponsorimizga da rahmat aytib, ulardan da bo'lak topshiriq hali sizga. Do'stlik jingda sizning do'stlik bugun bu big sirak bo'la turgan hal. Bu big sirak bo'la, lekin bugun shulayroq. Tak. Siz yo'q, aytga. Lekin bar birir. Söyle, bo'lakni Gulnazdan boshlayman deb. Boshqa Gulnazdan. Sema oq kastrul. Mana bu Kukmara Sauda markasi. Kukmara metal so'tsa bazada ochiq alsaynar jamg'atidan mana bu 3 litrli kastrul siniki. Pishir rahmatlanib bayi. Pishir. Otnaga bir pishirasizmi, ikkimi, ishmi? Rahmat. Kimga ish topqirib pishira olasiz? Kerakli bo'lak kuxnya. Ayvaz, kema qorasi. Oq kiyimdan kiyinga shokironga otni aminga Qorasi. Qorasi, rahmat. Shunday kastrul senda, aningga olib qo'yda, aning pishirsin sema. Sen de uylensang, xotinima pridanli olasi bo'lmay, to'yga solarlar. Kastrulni. Rahmat. Big rahmat sponsorlarimizga, big rahmat tomoshachilarimizga. Agarda siz tigi yoki bu so'y barqasida mana bir turli o'ylab qarasam, men bir turli ingrediyentlardan kebek, lekin ikki turli rizq kelib chiqqanlar shuni nechik azirlavni ko'riga bilasangiz, ana o'qiy olasiz siz bizning Irik maydoni gazetasidan yozilgan indeksi 16886. Endi biz so'bullashamiz. Endi yaqindanroq olla birsa ko'rishib
Görüşürüz 20 dekabr günü Piramida Күңел Ачу үзәгендә. Татар җыры фестиваленә килергә онытма. Барыгызга да зур уңышлар, кунакларга ирешегез, тәмле итеп ашарга пешерегез дә чакырыгыз кунакларга. Тәмле булсын ашларыгыз. Булат, сиңа зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Чакырганыңыз өчен. Булат, иртәгә эфир онытмасын. Йоклап калма иртән, сөйләштек. Пока-пока. Сау булыгыз.